Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Гонг ТВ спорт һәм музыка каналында яңартылган студиябызда сезне йолдызлы алачык тапшыруы сәламли. Һәм без Артем, Резде. Исәнмесез, без башлыйбыз. Исәнмесез, хөрмәтле яраткан тамашачыларыбыз. Резде, менә синең тормышка ашмаган берәр хыялың бармы? Белмим, уйласаң, бәлки бардыр да. Юк, әлегә бөтен хыялымны син тормышка ашырып барасың. Рәхмәт, җавгыры. Менә минем бер тормышка ашмаган хыялым бар. Гомер буе игезәк инекәшем турында хыялландым мин. Нигә? Синең бит инекәшең дә бар, абыйларың да бар. Юк, алар бар, мин алар белән бик горурланам, ләкин менә игезәк инекәшем булса тагын да җайлырак булыр иде. Нишләр идең? Нәрсә генә эшләмәс иде. Беләсеңме, менә әгәр дә мин берәр эшкә җитешмәсәм, тиз генә ул эшләп кайтыр иде. Шәп бит, Әгәр дә сез икегез ике төрле һөнәр иясе булсагыз, менә мәсәлән, синең абыең ветеринар. Син аның урынына барып сыер бозаулатып кайтыр идеңме? Юк, сыер бозаулата алмас идем, ләкин минем менә мәче бәбиләтү буенча һөнәрем бар. Юк, ул вакытта менә әгәр яки миңа ветеринар, яки аңа артист булырга туры килер иде. Менә бүгенге кунакларыбыз икесе дә бер үк һөнәр ияләре һәм алар безнең эстрадабызда бердән-бер игезәк җырчылар. Кадерле дуслар, бүген кунакта Рамилә һәм Разилә Батыровалар. Исәнмесез, кызлар? Исәнмесез, кызлар, ничек хәлләрегез? Хәлләребез әйбәт, яхшы. Безгә Икесе бер юлы җавап бирәләр, сизәсеңме? Молодцы, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Сезгә карыйм да, сез чыннан да бер үк төсле кебек, ләкин шулай да аермаларыгыз бармы? Нәрсә белән аерыласыз? Сез нәрсә белән аерып була? минем Разиләнең әзрәк буе кыскарак, 3 сантиметрга дип әйтик. Минем бар. Аермалы буларак Рамиләнеке юк, сез күргәнегезчә. Шунда гына аерма дип уйлыйм. Холыклар әзме күпме безнең вкуслар да ошаган, холыклар да ошаган, шуның өчен әллә ни аерма характеры сизмибез. Татар эстрадасында бердән-бер игезәкләр буларак, сезгә инде игътибар күпме, ничек? Ничектер Аерылып торасыздыр. Түгел инде әлбәттә, чөнки ник дигәндә дуэтлар шактый күп татар эстрадасында, ләкин игезәкләр безгә конкурентлар юк. Сез монополистлар әлегә. Монополистлар, Аллага шөкер. Ләкин аңа карап юлыбызны җиңел әйтмәй, шундый ук җырчының авыр тормышын алып барабыз, ләкин үзебезнең бер стилебез бар. Аллага шөкер. Молодцы. Аннан соң сезнең чыгышларыгызны, фотоларыгызны караганнан соң без шуны күрдек. Сезнең биючеләрегездә анда игезәкләр, тагын кичкенә игезәк кызлар, менә ул нинди проект иде? Ул сезнең концертыгызда шундый номер бармы? Безнең беренче тәүге концертыбызда әлбәттә безнең биючеләр игезәкләр, алар шулай безнең Мәхәббәтем нуры клипында да төштеләр. Алар безнең белән даими рәвештә иҗат итәләр. Алар безнең ничек дип әйтим, без бергә университетта танышып киттек. Алар Омск кызлары, алар хореография бүлеген бетерделәр, Динара Айнур Каримовлар. Без исә үзебезнең сәнгать бүлеген бетердек. Шунда университетта дуслашып киттек. Аннары инде исә үзебезнең тәүге концертыбызда шулай бергә чакырдык. Чөнки ник дигәндә игезәкләр сәхнәдә булса, икеләтә игезәкләр булса, ул бит күңелле. Шуның өчен аннары инде исә Мәхәббәтем нуры клипында без тагын да күбрәк игезәкләр чакырдык. Анда инде исә Күкмар кызларны табуы җиңел булса да, егетләрне табуы авыр булды. Бик күп социаль челтәрләрдә эзләгәннән соң ризалашкан егетләребез бердән-бер Ришат һәм Илшат Шайдуллиннар Күкмараныкы һәм алар безнең клибыбызны бизәп киттеләр. Алар күбесе ризалашмыймы, әллә алар чыннан да әзрәкме? Егетләр әзрәк кебек тоелды безгә. Егетләр әзрәк тә, һәм инде менә батырчылык итүче егетләр шулай ук әз. Кайсысындыр йөргән кызы бик җибәрәсе килмәй. Кайсысын исә булай ук мин сәнгать кешесе түгел дип әйтә. Гомумән анда ничек кыланырга да белмим, ничек үземне күрсәтергә дә белмим. Көлке сыман күренермен дип әзрәк каушап калганнары да булды. Әмма батырчылык иткән егетләр ул Күкмара егетләре булды. Булдымы шундый очрак, мәсәлән, игезәкнең берсе мин барам да, икенчесе юк, мин бармыйм дигән вакытта булды. Хәдәттә мин барам, мин юк дигән очракларда, миңа кажется, миңа шулай тоела дип әйтим, күбрәк ризалашалар әйе ягына. Чөнки бары бер-береңне истерисең инде ул. Шулай һәм клип бит ул көндәлек төшмисең бит син һәр көнне клипта. Бу бит үзеңә күрә бер яңа атмосфера, яңа бер мөхит, бер яңа. Әле бала чакта радио алып баручысы буларга да хыяллангансыз икән, без ансында беләбез. Андый да хыялларыбыз булды. Ничек итеп радио алып баручысы булырга хыялланган кызлар җырчы булып киттеләр? Менә бәлки балалар исә, әгәр дә сез карасагыз, алар күбрәк кибетчеле, сатучылы, исә укытучылы,
яисә ашарга пешерүче пешекче булырга хыяллана. Безнең бәләкәй вакыттан ничектер хыяллар башкарак иде. Безнең фигуристка буласы килә иде. Әмма ләкин үзебезнең авылда гына бәләкәй генә шуа торган бәләкәй генә площадкасы булганга ул мөмкинлекләр тарая. Стюардесса буласы килде, әмма ләкин метр ярым буй белән ансысы да булмас. Мөмкин булмас дидек, параметрлар ул түгел. Менә ничектер радио безгә ошап китте. Безнең шундый иске генә бер әтинең яшь вакытыннан калган магнитофоны бар, шуның кызыл тимәстә басайдык да үзебезнең тавышны яздыра идек. Шулай итеп, әниебез радио тыңлый иде безнең. Бездә шулай тәдрик. Абый белән шулай сүгенәдлек диге басалар, та шундый сүгенәдлек. Анасы берсендә. Җегетләр шәй. Бездә шулай апам белән, ләкин без җырлар яздыра идек. Мин гитара уйнаганымны яздыра идем. Анасы о кассетаны әни тапты да һәм без сүгенми башладык бүтән. Малайлар рәкъмайлар шәйнде. Сезнең хәтта тавышларыгыз да ошаган кебек, бер тембрда сөйләшәсез. Хылыкларыгызга тагын әйләнеп кайтыйк әле. Шулай да аермалык бардыр бит инде хылыкта. Аермалык була инде, ул ансыз булмый калмый. Нәрсә дип әйтәсем килә? Бары безнең хылыклар ошаган, сыңарым белән. Безнең бер төсле вкуслар, ул киемгә дисәң дә, ул теге ризыкка карата да, интерьерга карата да, бер төсле сәнгатькә карата да, җырны да без менә берне тыңлыйбыз да, ул ошый да безгә, biz аңа ризалык бирәбез. Безнең бер кайчанда андый катгый рәвештә ниндидер бер спорлар чыкмый. Егетләр бүлешкәнегез юкмы яшьлек чакта? Егетләр бүлешкәнебез юк. Менә иң мөһиме безнең егетләргә карата бөтенләй ике төрле Демәк, әниләрегезгә бик уңайлы булган инде. Чөнки кичкенә вакытта балаларны бер үк төрле киендерәсең килә. Дип сөйлиләр инде игезәкләрнең әти-әниләре. Алар каршы киләләр. Юк, менә миңа бу төс абысына ошый, энекәшенә ошамый, я инде. Безнең хәтта шундый очрак булды, берсендә әни эксперимент рәвешендәдер инде, беребезгә 6 төстә күлмәк, беребезгә зәңгәр сурак төстә күлмәк алып кайткан иде. Без шунда утырып еладык. Нишләп икебезгә дә 6 төстә күлмәк алмадым, минем дә 6 төстә күлмәк киясем килә дип. Шуннан соң әйтте, башымны авырттырып йөрмим. Моннан ара икегезгә дә гел бер төсле кием генә алачакмын диде. Бүгенге көнгә кадәр шулай без гадәттә без гел бергә йөрибез кибетләргә, бергә шундый шопинглар ясарга яратабыз. Хәтта тормышта да һаман хәзер дә бер төстә. Инде берегез генә бер кайда үзе генә чыгып киткәне юк. Гел парлашып йөрисез димәк, шулаймы? Гел парлашып, хәтта әйтәсебез килә, без хәтта менә кияүгә чыктык инде быелны, тормышлы булдык. Әмма дә ләкин ирләребез шундый без зур бүләк ясады, безнең фатирларыбыз күрше өйләр. Минем кичен күңелсез булып китә икән, мин чәй эчәргә күрше йортка керәм. Ул миңа кичкә аш ашарга кереп чыгарга мөмкин. Әллә туйларыгызда бер көнне булдымы? Юк, бер көнне булмады. Ул хыялыбыз чынга ашмады. Бер елда никахыбыз булды, аерым елларда булды. Туйларыбыз. Нәрсәгә егетләр турында сүз куертты, менә яшьрәк чакта инде иҗат кешеләрен еш кына теге гашык булучан диләр. Сездә шундый бармы, шундый әйбер булдымы? Юк, гомумән анда юктыр. Ул хылыкка карата киләдер. Чөнки менә без мәсәлән бер кешене генә яратабыз икән, шуңа бер кешегә тугры. Дөрестән дә сәнгать кешесе инде ул гашык булырга тиеш. Ул гашык булырга тиеш көндәлек тормышка, ул гашык табигатькә, көндәлек тормышка, үзенең эшләгән эшенә, сәнгатькә гашык булырга тиеш. Үзенең илһам алырга тиеш төрле әйбердән. Тамашачысына гашык булырга тиеш. Әмма ләкин үзенең сөйгән ярына һәрхәлдә тугры калырга тиеш. Дөрес. Әйдә инде хәзер гашыклык турында сүз чыккан икән, әйдәгез сезнең "Мин сиңа гашык" дигән клибыгызга күз салыйк. Әйдәгез.
Кадерле дуслар, без дәвам итәбез. Менә бик күркәм генә клип килеп чыккан. Бик матур булган. Безнең турында, артистлар турында, үзегезнең һөнәрегездән ерак китмәгәнсез икән клипта да. Сезне беләсездер, безнең менә Йолдыз алачыкта Блиц сорау рубрикасы бар. Хәзер без сезгә шушы клипка карата сораулар бирәчәкбез. Сез шуларга тиз генә 2-3 секунд эчендә җавап бирергә тиешсез. Әгәр дә җавап бирә алмасагыз, сез безнең җазаны үтәргә тиеш булачаксыз. Җаза Җазасы соңра ничә тапкыр дөрес җавап бирә алмасагыз, шул хәтлек җаза була инде. Сезгә җайлы булыр дип уйлыйм, чөнки сез икәү. Киттек, сорауларны мин укырмын, син карап барырсың. Бик игътибарлы булыгыз. Җырчы егет беренче булып кадрда күренгәч тә микрофонын кайсы кулы белән тота? Уң колы белән. Менә сиңа игътибарлы. Сине беренче сорауда ук ялгышырсыз дип өметләнгән идек, булмады. Табигатькә чыкканда төп геройның кулында гитара була, ә кызның кулында нәрсә? Япма. Дөрес. Клип барышында күлмәк итәген ничә тапкыр булгыйсыз? Әлемсез күп булгадык инде без анда. Әлбәттә бу шаяру сорау инде. Ничә дип әйтсәгез дә без риза. Күп тапкыр. Булгадылар безнең анда итәкләрне. Кыз белән егет агачка нинди инициаллар уеп калдыралар? А хәреф Б. Аларның исемнәре ни була инде А белән Б? Батыр. Егетнең исеме Батыр, Алия. Батыр Алия. Дөрес. Егетен гастрольгә озатканнан кызның муенындагы шарфига нинди төстә? Бардо түгелме? Сары микән. Булды, бетте, берәү бар. Егетнең фотоларын карап утырганда кыз ничә лайк куя? 2ме, 3ме? 2 куям. 2неме? Әйбәт. Җырчы егет сәгатен кайсы кулга киеп кайта? Юк, сул кулга 2 тапкыр. Димәк, җазасыз шундый, без сезгә хәзер 2 юллык шигырь әйтәбез, сез шуларны дәвам итәргә тиеш буласыз. Шигырь язганыбыз бармы? Шигырь. Юк. Менә язып карыйсыз. Мәктәп вакытында бар әлбәттә менә минем. Менә димәк, biz булышырбыз, гелдә борышылмаган. Менә 2 юллык, сез инде 2 үстәргә тиеш булачаксыз. Мин Гонг ТВны яратам, әбиемә каратам. Әбиемә каратам, аннары бабама каратам. Һәр күршеләремә ул хәбәрне таратам. Менә бит ишек шәп. Берәү булды, тагын берәү. 2 промах булгач 2 шигырь. Йолдызлы алачыкка килдек әле парлашып. Килдек әле Йолдызлы алачыкка килдек әле парлашып. Йолдызлы алачык. Килдек әле парлашып. Килмәс идек парлашып җибәрделәр. Парлашып. Ирләрегез парлашып җибәрделәр. Кабул итәбез. Рәхмәт сезгә җавапларыгыз өчен. Сезгә рәхмәт. Инде әти-әниләр турында сүз киткән, менә сезнең иҗатыгызга ничек карыйлар? Ой, әти-әниебез ул безнең иң илһамландыручы кешеләр иҗатка карата. Менә һәрбер җырчы шул этапны үтәдер инде, кайчан синең кулларың төшә, кайчан син иҗатка борылып та карыйсың килмәй. Чөнки ул сиңа арт ягы белән борылып ятканда, ул вакытта бары тик синең канатларыңны, сынган канатларыңны турайтадыр әти-әни. Мин хәтта күзләремә яшьләр килә, чөнки һәрвакыт безнең иҗатыбызны һәрвакыт дөрес тәнкыйтьли белүче, һәрвакыт дөрес киңәш бирүче һәм һәрвакыт ярдәм итүче ул безнең әти-әнибез. Дик матур. Әле мин ялгышмасам, сезнең 2 апагыз да бар бит әле. Әлбәттә, байлар бар. Гөлназ һәм Илмира ялгышмасам. Алар иҗат кешеләреме шулай? Яратмаган иҗаттан. Бөтенләй иҗат кешеләре түгел, алар үз тормышлары белән Мамадыш үзебез бит инде Мамадыш районыннан тумышыбыз белән. Алар шунда гомер кичерәләр, үзләренең гаиләләре белән 2 балалары бар. 2 Илмира Гөлназ апабызның, Алла апабызның 2 малае, икенче апабызның 2 кызы үстерәләр Мамадыш районында, үз йортлары белән торалар. Бөтенләй сәнгатькә кагылышлары юк.
Дөрес икенче апабыз җырлаштыргалы иде, әмма ләкин ничектер шулай музыка училищесына кергәндә кисәк кенә башка керергә уйлады да, кисәк кенә башка һөнәр иясе булырга уйлады. Әмма дә ләкин алар әзмә күпме гитарада шитрәләр ие. Тагын инде алар уртанчы апа җырларга ярата, олы апабыз җырламаса да сәнгатькә уңай караш белән карый шуның өчен. Bu ijadi гаилә инде сез димәк. Гомумән аларның үз фәннәренә килгәндә инде алар берсесе юрист бүгенге көндә, икенчесе исә социаль хезмәткәр. Шулай да гитарада уйнаштыргалы дисез. Әзрәк уйныйлар. Үзегез берәр төрле уен коралында уйныйсызмы? Ой, нәрсә дә генә уйнап карамадык инде без. Нервы кылларыннан башка. Юк, әлбәттә шаяру. Без баян классын бетердек. Икегез дә. Музыка мәктәбен. Ярчалы педагогия көллиятендә шулай ук баян классын, монда үзебезнең Казан федераль университетының сәнгать бүлегендә шулай баянны өстәмә инде инструмент һәрвакыт һәрбер музыкантка бирә, ул фортепиано. Әзрәк әзмәс беләбез күңелебезне юатыр өчен әзрәк уйныйлар. Белгән булса, шушындый зур студиябызга фортепиано алып кергән булыр идек. Баян алып килесегез калган. Кешегә күрсәтерлек уйнамыйбыз инде, шул әзмәс үзебез өчен уйныйбыз. Шулай да концертларыгызда баян тотып чыгасыз. Менә кызыксынган мин әйткәләгәнем бар иде, бер номер ясыйк дип, чөнки без мәсәлән ансамбль белән уйнаштырганыбыз бар. Әмма дә ләкин резите. Ой, әйдә башламай. Баян менә шунда калды ул шунда бер якты, бер маяк булып, хатира булып янып ятсын. Әмма ләкин ул беләсезме, ул баян коралына тукталып калсак, мин ул коралны бик хөрмәт итәм, бик яратам. Ул дөрестән дә ниндидер бер күңелләрне тибрәткеч бер моңга ия һәм бигрәк тә безнең Яршалда укыткан Насибулла Марат Тимирович урны оҗмахта булсын, бу ошбу дөньяларда инде ул яшәми. Менә аңа бер истәлек, мин гел баяны күтәргәндә гел аны искә төшерәм. Менә ул бик зур минем өчен, бик зур бер горурлык булып тора безнең өчен. Аңа дуга булып, менә бу искә төшерү без гына бер дуга булып аңа барып ирешсен. Амин, шулай булсын. Шулай да әле иҗат юлыгыз бит алда узын булачак, Алла бирсә. Шуңа күрә берәр елны, берәр концертыгызда әле баян тотып чыгырсыз дип ышанабыз. Чөнки тамашачыны бу шаккатыра торган әйбер булачак. Пенсиягә чыккач яңалык була бу. Пенсиягә чыккач яңалык булыр. Әбигә чыгып гармунда Анда инде бармаклар анда җитәс булмас. Шуңа күрә озакка сузмагыз, осталыгызны арттырыгыз. Әйдәгез инде хәзер сәхнә костюмнарына күчик, күп кенә костюмнарыгызны беренчедән инде әлбәттә парлап киенәсез, икенчедән әниегез тегә икән. Әни без безнең профессиональ тегүче, ул аңа укыган, кисүче дә, тегүче дә, ул уйлап та чыгара дизайнны. Бергә уйлыйбыз без. Бергә уйлыйбыз. Безнең инде ул үз балалары, булаш фигураларыбызны белә, булай килешәчәк, тегелә килешәчәк, башта ул рәсемгә төшерә. Аннары инде без бергәләшеп аңа инде тукыма сөйлибез. Ул да бер мауктыргыч, бер мизгел. Аннары инде уйлап тапкач, без сәхнә образлары инде тудыргач, яни без инде үзенең тылсымлы куллары белән аны тегә башлый, эшли башлый. Менә күңелләрегезгә нинди җырлар күбрәк ошый? Моңсу җырларымы, лирик җырларымы, шаян җырларымы? Бер кашанда гел бер төрле генә җыр ошый дип әйтә алмыйбыз. Чөнки Төрле стильдә җырлыйбыз. Төрле экспериментларга барабыз дип әйтәсем килә, чөнки Рәмилә Рәзилә Батырова бер жанрда тукталып кала торган шәхесләр түгел. Шуның өчен без төрле җырларны бер тормышыбызның бер периодында без кызу җырларга күченеп алабыз, бер периодында без моңсу җырларга күченеп алабыз. Һәрбер җыр әзме күпме безгә кагыла. Без шуны да әйтеп китәбез. Авторларга килгәндә менә әле безнеке генәдер күпчелек җырчылар исә бер автор белән хезмәттәшлек итәләр. Мәсәлән, шактый рәвештә бер безнең дә бар шундый 3-4 җыр мәсәлән бер авторда, әмма ләкин безнең күпчелек җырлар бөтенсе төрле авторда. Киләсе клибыгыз шундый моңсурак җырга төшерелгән. Әйтәгез әле, аңа да күз салыйк. Ташламагыз сөйгән ярларны сез.
Бик шәп клип чыккан, шулай бит. Бик үзенчәлекле клип. Менә кызларга бер генә сорау бирәсем килә. Туңмадыгызмы, бәгыр кисәк киләре монда? Тунды. Юк, дөрестән менә шуның тикле безнең тиз төшереп бетерәсе килде аны, чөнки без аны төшерә Озакка да башладык. сузылды ул ничек? Уннарда көндезге төшерә башладык. Һәм инде безнең аны тизрәк төшереп бетердек без аны 4ләрдә, 5ләрдә. Һәм менә шул вакытта без гомумән җылынып алырлык мөмкинлек юк, ул кырда иде. Анда машиналар юк. Бары тик безнең бар иде туннар каядыр янышы. Һәм инде термоста чәй. Или кофе идеме, хәтерләмим. Без менә тизгә төшереп бетерәбез. Һәм безгә әйтә хәтта әйдәгез әзрәк ялтып җылынып алабыз, без әйтәбез юк. Төшереп бетерик. Ул ниндидер бер сулышта, ул нитте, но Арабалар туктый торган шәхесләр түгел. Юк, без эшлибез икән, без ул ахырга тикле. Әмма дә ләкин теге салкынга карамыйчы, Аллаһ шөкер, кояш чыкты ул көнне. Ширләмәдегез инде. Без кайтып белән дару тутырдык. Дөрестән дә дарулар күп эчтек, чөнки ширләрдән курыктык. Афәрин. Кызлар, менә әлеге клип бик моңсу бит инде, моңсу җырга төшерелгән, ташламагыз сөйгән ярларыгызны дип, менә үзегез тормышта Аллаһка шөкер икегез дә кияүдә, ирләрегезне озак сайладыгызмы? Ничек булды бу хәл? Бөтенләй озак түгел дип әйтерим мин. Ирләр сайлады аларны. Без ирләребез изләп тапкандыр безне гадәттә. Үзебезне эзләргә вакыт булмады ахрысы без. Алар сезне тормышта күргәннәрме? Әллә сәхнәдә күргәннәрме? Менә минем мәсрәк сәхнә белән кагылышы бар, чөнки ник дигәндә, һәрвакыт Энерго университетында безнең минем тормыш иптәшем энергоны бетерде. Энерго университетында безнең һәрвакыт ягымлы язмы, ниндидер бер кызларга багышланган ниндидер бер фестиваль, конкурс чара була. Шунда безнең ничектер танышыбыз җырларга чакырды безне. Килеп китегез әле җырлап. Мин анда җырларга бардым да, шунда ничектер менә булачак ирем белән танышып Күреп калган сезне шунда. Җырларга барган идем, булачак ирем белән танышып кайттым. Җырларга барган идем, кияүгә чыгып кайттым. Вынакдырым турында. Мин бүтән 21 гасыр яшьләренә хас булган социаль челтәрдә таныштым. Минем булачак ирем ул вакытта Мәскәү ягында эшли, һәм ул шулай тапкан мине, танышып китте. Безнең дуслыктан шулай мәхәббәткә әверелде, һәм мин кияүгә чыктым. Шул Шәп булган бу. Гаилә тормышы комачауламыймы иҗатыгызга? Ничек бу хәлләр? Кайчаганда менә ташап кайтып китәсе килмиме? Өйгә яраткан ир янына, кочагына кирип ятасыгыз килмиме? Юк, бөтенләй дә юк. Киресенчә яңадан таласы килми, яңадан яңа белән ниндидер бер әйберләр белән халыкны шаккатырып, бер ниндидер яңа сюрпризлар бүләк итәсе килеп тора, чөнки үзебезнең тормышта да үзгәрешләр булгач, сәхнәдә дә үзгәрешләр кертәсе килә. Димәк, гаилә тормышы сезгә бары тик эшләргә илһам гына биреп киресенчә яңа клип өстендә менә хәзер эшләргә уйлап торабыз бу Яңа көннәрдә. җырлар чыгару өстендә, яңа
әйткәнчә яңа авторлар белән гомумән Рәмилә Рәзиләләрнең репертуарында булмаган шуның өчен шаккатырлык яңалыклар шактый булачак. Ирләрегез димәк сезне инде ярдәм итеп тора сезгә, иҗатыгызны карап баралар, берәр ничек теге критиклар да булалардыр әле шулай бит. Булгалыйлар. Әлбәттә, мәсәлән, интервьюны укыганда. Ничә булай яздың әле син? Булай булмады бит әле бу. Әйтергә мөмкин. Бу тапшырудан соң да элегергә мөмкин әле. Юк, алай әле ниләккән юк. Ярар, әйдәгез концертлардан тыш сез бит әле балалар укытасыз. Әйе. Вокал дәресләр укытасыз. Әйе. Я, ничек инде бу эшегез турында сөйләшик? Ой, бик үзеңнән соң бит әле эздә калдырырга кирәк. Кемнедер калдырырга кирәк. Хәзер исә без менә вокал белән шөгыльләнәбез, балалар белән эшлибез. Шулай ук сөйнеш инде ул шулай зур сөйнеш, әгәр дә синең укучыларың каядыр урыннар алса. Рәмилә Рәзилә сәхнәдә җыр чыгату, Рәмилә Рәзилә буларның, мәсәлән, остаз ролендә. Шәкертләре дә бар, аларның эз калдыручы, әгәр дә алай калдырылып булса, ул шулай ук Икеләтә сөйнеш инде әлбәттә. Һәм ул безнең әйтәсе килеп чыга. Була ул кемдер теге галочка шуңгашты диде. Ул безнең өчен мәгънәсә килеп чыга ул. Шуның өчен без бик теләп шөгыльләнәбез. Димәк, балалар, укучыларыгыз еш кына конкурсларда урыннар яулый. Шактый менә хәзер тагын бер әйтеп битермәм, телевизион конкурска бер балам белән әзерләнәбез, укучым белән дип әйтәсем килә. Сез икәү бергә укытасызмы, әллә сезне үз Аерым. Әмма дә без бер-беребездән һәрвакыт теге опыт алабыз дип әйтикме, безнең гадәттә бер мәктәп булуына карамастан инде тәҗрибәләребез төрле бит, без бер-беребездән хәтта опытлар да алабыз. Син ничек бу очракта, мин ничек бу очракта укытам микән? Менә инде без шушы тапшыруга әзерләнгәндә сезнең турда интервьюлар да укыдык. Менә New York Times журналында шулай дип язгансыз сез. Кыяфәтегез ялт итеп тормаса, җырларыгызның сүзләрен белмәсәгез, сәхнәгә чыкмыйсыз дип. Бу инде үзегезгә шундый таләпчән булуыгызны күрсәтә. Шулай тәрбияләделәрме сезне? Без беренче чиратта тамашачыны хөрмәт итәбез. Әгәр тамашачыны хөрмәт итәсең икән, бер качанда инде бөгөрләнгән күлмәк белән, бизәнмәгән кыяфәттә, яисә сүзләрне белеп бетермәгән килеш, һәм дә инде сүзләреңне уныткан килеш чыгу дөрес булмас. Һәм инде әлбәттә хәзер фонограмма диләр, фонограмма җырларга. Иң беренче чиратта тамашачыны миңа калса хөрмәт итәргә кирәк, алар сиңа килгәнгә. Җавап бирәчәк. Шуның өчен без һәр вакытта алданрак Рәзилә белән киңәшләшәбез, нинди без җыр җырлыйбыз, нинди җырны җырлыячак, кинәр киябез, ничек образ тудырабыз, һәм инде әзме күпме движениеларны да карыйсың, сәхнәдә үзеңне тотышыңны да кабатлыйбыз, менә аннан тора инде биючеләр белән кабатларга кирәк булса, биючеләр белән кабатлыйбыз. Чөнки беренче чиратта үз тамашачыңны әлбәттә хөрмәт итәргә кирәк. Димәк, бик җаваплы карыйсыз үзегез. Җаваплы карыйбыз, күбрәк тә җаваплы карыйдыр Рәмилә дип әйтәсем килә. Ул бик ул яктан менә әйттегез бит әле менә аерма булары ул бик четерекле. Мин шундый тиз кренде шулай юк ул туктале. Менә бу этап шулай дип менә әзрәк полочкаларга, ниләргә, бүлемтекләргә бүлеп куярга ярата. Әйбәт инде, менә минем хатында шулай. Мин үзем шал бөтен җирдән. Хатына тикшереп кенә тора изде. И рәхмәт җавырлар инде. Бик үзеңә повезло хатының белән. Ой, белмисез ничек кенә әле. Инде эстрада әлбәттә акчага бәйле. Әлбәттә. Бөтен кеше дә аңлый, бөтен кеше дә белә. Сез ничек бу проблеманы шишәсез? Кем сезгә ярдәм итә? Рәмилә белән Рәзиләләрнең гомумән продюсерлары булмаячак кебек әйтсәм дөрес булыр. Чөнки без аерым проект һәм бу проект бары тик безгә генә хас. Без генә аны алып барабыз, без генә өстерәп барабыз һәм шуның өчен әлбәттә финанс ягы ул бик катлаулы, шундый бер четерекле сорау әйе. Безгә килгәндә инде әлбәттә башындагы этапларда моны инде үзең җиткереп, үзең булдырып чыга торган әйбер түгел инде ул. Без инде ничектер әле укып та бит сәхнәгә чыкты. Шуның өчен әлбәттә инде әтиәннәр ярдәм итә. Шуның өчен иң зур фанатларыбыз безнең әтиән дип әйтәбез бит инде. Башлангыч рәвештә инде ул әтиәннәр ярдәм итә. Алар инде үзебез ничектер монда тегендә без бәйрәмнәр үтә алып барабыз. Шуның өчен әле ул ниләрен төрле, менә шундый ситуациядән чыгу юлларын табабыз һәм бүгенге көндә сәнгатебез ярдәм итә әлбәттә. Сәнгатебез белән ул ничек чыга да шулай кертә дә. Шуның өчен ул үзен аклый дип әйтәсебез килә. Тик томалга без
бу юлга басканбызга гомумән үкенмибез. Һәм инде әлбәттә шунсысы моңсу, без аны гел интервьюларда да язып китәбез. Күпчелек яшь җырчылар, әле бәләкәй генә кызчыклар кемнәр булачакта җырчы булырга телиләр, социаль челтәрдә һәрвакыт язып тутыралар. Кызлар ничек җырчы булырга, менә сезнең продюсер юк, сез сәхнәдә, ничек менә җырлап китәргә, мине бүгенге көндә укыйм, һәм Зур хыялым бар, әмма берничектән чынга ашыра алмыйм. Беренче чиратта без уйлыйбыз, бик зур теләк кирәк. Ансыз бик зур тырышлык һәм теләк. Ул ансыз мөмкин түгел. Аның янында инде финанс булышлык, күзме күпме ансыз булмый инде. кирип киткәндә. Кирип киткәндә әлбәттә ансыз берничектә булмый. Һәм инде әлбәттә без менә һәрбер интервьюда әйтәбез, бәлки безне ишетерләр, менә безнең бәлки ниндидер бер олы кешеләр безне ишетеп, бәлки яшьләргә ничектер бушка ясалган программалар, менә голослар бар бит инде первый каналда, бәлки безнең ТНВ каналы яисә башка каналлар ачып Яисә җибәрер. сезнең каналыгыз оештырып китер. Менә шундый голос тапшырылыр һәм безнең яшь артистларга ниндидер бер бәләкәй генә туннельдә ниндидер яктылык барлыгы килер һәм ага мөмкинлекләр туры. Чөнки хәзерге вакытта яшь артистларга бөтенсе дә шундый бик чыгу юллары юк. Бик аларга кызганыч хәлдә калалар. Кызыклы бер имеш чынлап ташып җибәрсәк, менә үзебезнең каналыбызда. Әйдәгез сез башлап җибәрегез. Алып барасыз. Тавыш. Дмитрий Нагиев урында. Пока. Менә хәтта образга да кирип китте. Лай булгач була. Була берсе. Сезне ишетерләр һичшиксез. Ишетерләр. Әлбәттә, Алла бушка ашыралар берсе. Кызлар, сез менә бер-берегезгә бердән-бер дус кызымы, әллә инде сезнең аерым-аерым дус кызларыгыз бармы? Аерым-аерым юк. Аерым юк, ну безнең дус кызларыбыз күп. Безнең иптәшләребез гомумән бик күп. Без йолдызлык буенча сукыярлар, сукыярлар алар бик күп сөйләшергә яраталар. Һәм аларның бик күп дуслары була. Һәм алар иҗат җанлы. Иҗат җанлы. Безнең хәтта менә Рәзиләнең ничектер аерым дуслары барлыкка килсә, алар ничектер минем дусларым булып китә. Яисә минем дуслары барлыкка килсә, алар минем дә дусларым булып китәләр. Безнең һәрвакыт кем генә булсын да безнең һәрвакыт уртак тел таба торган бер талантыбыз бар дик. Мисалын без һәрбер кеше белән уртак тел табабыз. Без үзебезне шикләмәйбез, яңалыкларга һәрвакыт ачык. Шуның өчен Молодцы. Әфәриннәр, киләчәккә планнарыгыз белән дә уртаклашыгыз инде кызлар. әйтәләр бит әле киләчәк планнарыңны сөйләмә, чынга ашмас диләр. Киләчәк планнар зур, әлбәттә. Зур, алар Без бар. менә тагын икенче тәүге концертыбызны уйлаштырабыз, планлаштырып Без торабыз. инде әзер ял итеп алдык, яңа идеялар, яңа проектлар белән уйландык, бик күп әйбер белән. Яңа Нәтиҗә ясадык инде. Димәк, әлегә бер генә концерт сезоны булды. Әйе, яңа клип өстендә менә эшләп киләбез. Уйлап әле ул бер генә булмаячак, икенчесендә инде теге планда бар. Дип әйтеп, тиз-тиз төшерергә. Концертларны уйлыйбыз, шулай ук. Һәм инде әлбәттә үзебезнең гаиләдә әле гаиләдә дә шин хатын булырга, шин әни булырга да теләгебез юк түгел. Әлбәттә менә шундый теләкләр Шунда да бар. үзебезне чынга ашырасыз теләкләр. Шуның өчен Әйе, бик дөрес. Сез менә Хыялларым тапшыру шунда. уртасында үзеңнән соң дәвамчы калдырырга тырышабыз. әлбәттә. Дәвамчы калдырсак иде дидегез. Шуңа күрә сезгә икегезгә дә бәхетле әни булырга, бәхетле Амин. хатын булырга ясын киләчәктә Алла бирсә. Барлык хыялларыгызга тормышка ашсын. Амин. Ходай Тәгаләнең амин дигән вакытына туры килсен. Сезнең белән бик күңелле Күңелле. булды. Рәхмәт. Безгә дә сезнең белән чакыруыгызга бик зур рәхмәт. Позитив кызлар, сезгә уңышлар, Ходай ярдәменнән ташламасын. Уңышлар сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр. Кадерле дуслар, бүген тагын бер уникаль тапшыруыбызның чираттагысы узды, чөнки бүген бездә кунакта бердән-бер игезәк артистлар булдылар. Рамилә һәм Рәзилә Батыровалар. Аларга рәхмәт әйтеп, без сезнең белән саубуллашабыз. Пока. Your eyes are